Эфирда атна информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе хәерле кич, исәнмесез? Безнең бүгенге чыгарылышта. Татарстан башкаласында WorldSkills эшче һөнәрләр чемпионаты старт алды. Безнең райондашларда бу грандиоз вакыйганың шаһиты булды. Районда иң матур чәчәк үстерүчеләрне ачыклау максатыннан безнең ишек алдында конкурсы игълан ителде. Шушы көннәрдә Саба муниципаль район бинасының актлар залында террорчылыкка каршы көрәш комиссиясының чираттагы утырышы булып узды. Комиссия эшендә Саба муниципаль район башлыгы Раис Миннаханов, Россия Федерациясының Куркынычсызлык федераль хезмәт идарәсенең Татарстан Республикасы буенча комиссия рәисе урынбасары Тахир Шарипов һәм комиссия әгъзалары катнашты. Тормышыбызга хәвеф-хәтәр янамасын, террорны булдырмый калу һәм аның тамырына балта белән чабу кирәклеген ассызыклап, комиссия әгъзалары чыгышлар ясады. Татар халкының матур традицияләрен саклаган хәлдә, илгә көнгә зыян салмыйча яшәү безнең төп девизыбыз. Киңәшмә эшендә катнашучылар нәкъ менә шул хакта сөйләделәр. Кичә башкалабыз Казан шәһәрендә WorldSkills чемпионаты башланып китте. Бу хәрәкәт 1950 елда оешкан. WorldSkills Казан 2019 безнең ил территориясында узган беренче чара. Казанда чемпионат 27 августка кадәр дәвам итәчәк. 63 илдән 56 компетенцияда 1300 катнашучы килгән. Чемпионат бәйгеләрен 250 меңнән артык тамашачы карар дип көтелә. Чемпионатның тантаналы ачылышында безнең район делегациясе да бар иде. Әлфия Мөбаракова сюжетына күз салыйк. WorldSkills стандартлары нигезендә һөнәри осталык буенча узачак дөнья чемпионаты 63 ил һәм төбәктән килгән 56 компетенция буенча ярышачак һөнәрчеләрне җыйды. Кичә WorldSkills чемпионатының тантаналы ачылышы Казан арена стадионында узды. Анда безнең Саба районыннан 85 кешелек делегация катнашты. Үз эшенең чын осталары, ташчы, урманчы, эшмәкәр, газчы һәм башка һөнәр ияләре белән бергә оешма учреждение предприятие җитәкчеләре дә бар иде. Дөнья күләм мондый чемпионатларга осталар бала һөнәр проектлары аша килә. Әйтик, узган кыш безнең районыбызда бала һөнәр проектлары уңышлы эшләде. Дөрестән дә балалар бу программа эшли башлаган безнең банакка килделәр. Без аларны бик матур итеп каршы алдык. Аларга үзләренә специаль купоннар, акчалар ясаттык. Алар акчаларны шундый яраталар. Алар ул акчаларны әле бүтән оешмаларга барып арттырырга да мөмкинлекләре бар. Алар бик теләп йөриләр балалар. Һәр балада яшьтән үк нинди дә булса һөнәргә мәхәббәт уятырга кирәк. Бала аны күз алдына китерергә, күрергә тиеш. Шушы максатларны алга куеп эшләүче эшмәкәрләребез дә бар безнең. 14 яшьтән өлкәнрәк булганракларны каршы алабыз. Алар киләләр, бик яратып һөнәрне каршы алалар. Шуңа күрә без аларны инде өйрәтәбез шу ремонт буенча, обслуживание буенча. И шуңа карап алар инде хәзер һөнәрне үзләре сайлыйлар. Һәрбер яктан безнең якны инде алар күрәләр. Бүтән ягын күргәч, менә күрәбез без үзебез яңа яшьләрне. Алар без үзебездә күреп кайтасыбыз килә. Менә монда инде республика буенча, бүтән ил буенча кешеләр килгән. Шуларга алардан күргәнне үзебез опять-таки кайтып, шуларга үзебез күрсәтәбез. Яшьләр килгәч без күбрәк үзебезнең һөнәрдән ул комиссия һөнәрен әзрәк күрсәтергә тырышабыз, аннары электросваркага өйрәтергә тырышабыз. Аннары тагын түбәче сантехник, отопление кертүниләрне аңлатырга тырышабыз балаларга. Һөнәрле үлмәс, һөнәрсез көн күрмәс ди безнең халык. Кулы эш белгән кеше дөньяда иң бәхетле һәм иң бай кеше. Дөнья күләмендә үткәрелүче бу чемпионат быел 45-нче тапкыр уза. Аның Россиядә, Татарстанда, Казан шәһәрендә үтүе безнең өчен зур горурлык. Из Казахстана, город Усть-Каменогорск, по компетенции электромонтажной работы привез участника на чемпионат мира в город Казань. В Казани я уже нахожусь в 3-й раз. Был в марте на чемпионате ЕК, был в мае на национальном чемпионате России. И вот сейчас приехали на чемпионат мира. Казань город очень красивый, мне очень понравился. Я с города Петропавловск, это северный Казахстан. В Казани нахожусь уже дважды. В 2015 году я был на вашем национальном финале отборочном. И вот сейчас по компетенции сходится рельса. Город у вас обалденный, мне нравится. И хочу сказать, по организации лучше вас, начиная с 2015 года, я нигде не видел. Хотя я был и в Абу-Даби, и в Швеции,
и в Венгрии был лучше, чем у вас организации, правда, это нету. Вы встречаете гостей добролюбно, так здорово, щедро, я скажу вот так. Һәр кем шат һәм бәхетле. Чемпионатта кемнәр җиңәр? Монысын вакыт күрсәтер. Иң мөһиме, бүген бөтен дөньядагы яшь һөнәр ияләре безнең Казан каласында. 21 августта Соба районы мәгариф хезмәткәрләре традицион август конференциясында киңәште. Узган уку елына йомгак ясап, яңасына бурычлар куйдылар. Конференция Соба аграр көлиятенең актлар залында узды. Конференцияга килгән зур кунак җитәкчеләрне укучылар аларның яшьлек бала чак җырларын искә төшереп каршы алды. Алда мәгариф учреждениеләренең World Skills эшче һөнәрләр чемпионаты кысаларында әзерләнгән зур күргәзмә. Районыбыз мәгариф системасының төп бурычы балалар бакчаларыннан ук балаларга һөнәрләр өйрәтү, белем бирү процессында һөнәр үзләштерү. Әйтик, менә бу укучылар, химиклар төрле тәҗрибә үткәрергә сәләтле. Үз белемнәрен район башлыгы Рәис Миннеханов белән дә уртаклаштылар. Җитәкчегә тәҗрибә ясап карау мөмкинлеге дә бирделәр. Әмінә Райхан Зарипов эшче һөнәрләр чемпионатында катнашырдай әзер белгәч, бу уку елында мәктәпне тәмамлаган, бүген исә Казан технология университетының агач эшкәртү факультеты студенты. Күргәзмәдә үзе эшләгән агач эшкәртү җайланмасын тәкъдим итә. Бу рейсмусовый станок һәм позарезный станок. Бу рейсмусовый станок мәшәй тип-тигез итеп детальләрне эшкәртү өчен. Менә бу ике станок белән табуретны конвейер шикелле эшләргә була. Монсаны тишекләр тикшереп, менә шушындый детальләр белән тоташтырырга була. Менә булар белән мин республикада олимпиада катнаштым. Укытучысы үзенең әтисе Марат Зарипов укучыларның дәресләрдә иҗади яктан килеп һөнәр үзләштерүне балалар бик ярата дип белдерә. Технология дәресләрендә төрле агачтан әйберләр эшләргә өйрәнәләр инде. Аннары агач эшкәртү бик җайлы гына эш түгел бит инде ул, шуны җайлаштыру өчен менә шундый оборудованиелар уйлап табалар. Һәм эшләргә җайлырак була инде. Яхшы иттереп менә мебель, табуреткалар, мебельләр ясарга әйбәт була инде. Укучылар кызыксынамы? Укучылар кызыксыналар, олимпиадаларда катнашалар. Аннары республикадагы олимпиадаларда һәм халыкара олимпиадаларда катнашалар, урыннар алалар. Тагын нәрсәләр ясарга өйрәнәсез технология дәресендә моннан тыш инде агач әйберләреннән тыш? Агач әйберләреннән тыштаган тимердән эшлиләр. Аннары хәзерге вакытта современный 3D моделирование белән укучылар шөгыльләнәләр. Шундый моделирование белән, автомоделирование белән шөгыльләнәләр, автомобиль модельләре ясыйлар. Кичкенә класслардан даже башлангыч класс укучылары дагы шулар белән кызыксынып шөгыльләнәләр. Күргәзмә эшче һөнәрләр чемпионатыннан ким әзерләнмәгән. Һәр белем бирү учреждениесе үз һөнәр аланын тәкъдим итте. Аларда исә укытучыларның биргән белемнәре, укучыларның таланты күренә. Елда узучы укытучыларның традицион август киңәшмәсе мәгариф хезмәткәрләре өчен улы бәйрәм. Җәйге яллардан соң чираттагы җаваплы, әмма кызыклы яңа уку елына аяк баса алар. Эзмә урта мәктәбендә быел 210 бала укыячак. Менә балалар саны бик артты. Курсавыш авылыннан 39 бала килеп укый башлады безгә быел. Яңа уку елы белән барлык укучыларны котлап китәсе килә. Яңа уку елында барысына да уңышлар телим. Быел коллективка 4 яңа укытучы алдык. Бик сөенечле хәл. Яңа яшь укытучыларның мәктәпкә коллективка килүләрен һәрберсенә арендалы турак тәкъдим иттек. Менә Аллага шөкер, инде быел да яңа уку елын каршы алабыз. Һәр уку елын сөенеп барабыз мәктәпкә. Быел инде Алла бирсә мин 35-нче елымны барам. Балаларны яратканга күрә, эшләргә күңелле булганга күрә барабыздыр инде. Укыту процессы ничек кенә катлаулы булса да, авырлыгын күрмибез. Чөнки инде без бик күп этапларны үтеп, аңа әзерлекле булып киләбез. Шуңа күрә авырлыгын күрмим. Замана белән бергә атлыйбыз. Булган яңалыкларны өйрәнергә тырышабыз. Минем үземнең класста 6 укучы белем ала, бик көчле класс, бик тәртиплеләр. Әти-әниләр белән килешеп, бер-беребезгә булышып, бергә эшләгәнгә күрә авырлыгын тоймыйм. Конференция эше эшче һөнәрләр темасын яктыртуга багышланган балалар чыгышы белән башланды. Иң җылысына, син лаеклы
Aziz укытучыбыз, хөрмәтләрнең иң ылысына, синсез булмас иде эше кешеләр. Табиб, галим, герой, космонавт, син лаеклы, әгәр синең алга килеп, башың исә хәтта президентна. Мәгариф хезмәткәрләре киңәшмәсендә укытучы һәм тәрбиячеләр белән бер рәттән авыл, оешма, хуҗалык җитәкчеләре, ветеран укытучылар, муниципаль район башлыгы Рәис Миннеханов, аның урынбасарлары Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының кадрлар бүлеге җитәкчесе Лилия Әмирова катнашты. 2018-2019 уку елы нәтиҗәләре һәм 2019-2020 уку елында мәгариф хезмәткәрләре каршында торган төп бурычлар турында район мәгариф идарәсе башлыгы Илфат Шакиров чыгыш ясады. Ул аеруча белем бирүдә килеп туган мәсьәләләргә, аларның сыйфатына киңрәк тукталды һәм уку-укыту эшендә төп игътибарны елдагыча белем бирү сыйфатын арттыруга, белем бирүдә яңа стандарт компетенцияләрен үзләштерүгә һәм шулай ук инде быел яңадан уку системасына кертелүче тәрбия бирүгә игътибар юнәлтергә дигән бурычны куйды. Укытучы заман белән бергә атларга, балаларга белем бирү дәрәҗәсе билгеле бер таләпләргә туры килергә тиеш. Үткән уку елы районыбыз өчен бик уңышлы булды дип әйтсәк була. Безнең инде барлык фәннәрдән дә экзаменнарны уртача республикаларына караганда югарырак баллар белән тапшырып чыктылар. Кайберләре иннән күпкә югары уртача республика балларыннан. Олимпиада буенча авыл районнары арасында беренче урында барабыз. Төрле конкурсларда быел бит инде WorldSkills Казанда ул укучы балалар арасында төрле компетенцияларда уза. Аның буенча урын алучы балалар күп булды. Шул бу инде районыбызда техник иҗатның үсүе дигән сүз. Шулай ук без инде балалар бакчаларыннан балаларны йөртә башлады. Бала һөнәр программасы буенча безнең бит инде предприятиеләребез бүлмәләр әзерләп, әйтик, строительләр, банклар, калган учреждениялар, без анда балалар бакчасындагы балаларны һөнәргә өйрәтәбез. Күпмедер үзгәрешләр бит инде ул ел сайын кирип тора. Менә быелгысы елда да күпмедер экзаменнар буенча яңалыклар булды бит инде. Киләсе елга шулай кайбер фәннәрдән үзгәрешләр булачак. Аннан соң инде алга таба бит көтәбез инде инглиз теленнән мәҗбүри экзамен керүне. Менә безгә инде бу фән буенча ныклы әзерлекне бүгенге көннәр апарырга кирәк. Мәгариф системасында төп проблемаларның берсе кадрлар кытлыгы. Аеруча химия, биология, физика, математика, рус теле һәм әдәбияты белгечләренә ихтыяҗ бар. Бүгенге көндә бит инде пет институт университет составында дип әйтик. Бу инде укытучылар әзерләү белән әзрәк кыенлыклар китереп тудыра. Соңгы елларда безнең үзебезнең укучыларыбыз пет профиль буенча керүчеләр саны артты. Ел сайын 23-25 укучы безнең укытучы һөнәрен сайлап укырга кирип бара. Бу югары уку турында гына сүз. Шулай ук училищеларга керүчеләребез күп. Алга таба кадрлар проблемасы менә ел сайын шушы дәрәҗәдә укырга кирип барсалар, кадрлар проблемасы бетер дип уйлыйм. Республика Мәгариф һәм фән министрлыгы вәкиле Лилия Әмирова исә районда белем бирү сыйфатына да, нәтиҗәләренә дә үзенең югары бәясен бирде. Район башлыгы Рәис Миннеханов үз чиратында белем бирүдә эшчәнлекне тагы да камилләштерү турында фикерләрен җиткерде. Соңгы елларда аграр көллияттә тормышка ашырылучы хан укыту системасын мәктәпләрдә эшләп карауны да тәкъдим итте. Рәсми эштән соң тәбрикләүләр башланды. Сәхнә түрендә лаеклы ялга китүче укытучыларны котладылар. Аларның хезмәтенә зур бәя биреп рәхмәт сүзләре җиткерделәр. Яңа уку елында районыбыз мәктәпләрендә 30-га якын яшь белгечләр белем бирәчәк. Тантанада алар белән дә таныштырдылар. Алар арасында Түбән Утар кызы Гөлира Мәхсүмова да бар. Ул Эзмә урта мәктәбендә башлангыч сыйныфта укытачак. Мин Арча педагогиятен бетереп килдем. Быел Эзмә мәктәбендә беренче сыйныфларны алам инде Эзмә мәктәбендә. Инде беренче сыйныфка килгәч, беренче ел булгач бик куркыта, шулай да ата-аналар белән эшләргә кирәк. Ләкин инде мәктәпкә яңа идеялар алып киләм дип ышанып калам. Көллиятебездә өйрәткәннәрне
мында кулланып, мәктәбебезне алга планга чыгарасы килә. Яшь белгечләр башлыча Саба районыннан, шулай ук Теләче һәм Кукмарадан килгән белгечләр дә бар. Быелгы уку елында инде стажлы булган, читтән кайткан Уфа, Оренбург, Казан, Түбән Новгород шәһәрләреннән килгән укытучылар да балаларга белем бирәчәк. Шулай ук үз хезмәтләрендә зур нәтиҗәләргә ирешкән мөгаллимнәрне, өстәмә белем бирү укытучыларын, гаилә корган яшь укытучы парларны да сәхнә түренә чакырып тәбрикләделәр. Быел 1нче сыйныфка район буенча 430-га якын бала барачак. Барлыгы мәктәпләрдә 3700-гә якын укучы белем алачак. Яңа уку елында һәр укытучыга, укучыларының уңышларына, үз хезмәтләренең нәтиҗәләренә куанып, иҗади дәрт белән эшләргә насыйп булсын. 2018 елның 21 сентябрендә Бөек Ватан сугышы елларында Мари-Эл Республикасының Суслангер хәрби лагерында газап шеккән якташларыбыз истәлегенә Саба һәм Теләче районнары делегациясе катнашында хәтер ташы куелган иде. Быел да 2 район вәкилләре тарихи җиргә килде. Бөек Ватан сугышы елларында Мария ССРның Суслангер саласында хәрби хезмәт лагере урнашкан булган. Кичә генә чалгы белән печән чапкан, балта тотып эшләгән егетләрне, авыл агайларын вагоннарга төяп Мари урманнарындагы Суслангер лагерына озаталар. Алар арасында районыбызның Уйыт авылыннан Гарифуллин Сабирҗан да була. Рәсимә ханым, Суслангер җиренә сезне нинди уйлар, хисләр китерде? Суслангер дигән исем миңа гомумән кичкенәдән таныш. Чөнки минем Уйыт авылыннан Гарифулла улы Сабирҗан бабам сугышка алынганнан соң аларны иң беренче менә шушында Суслангерга китерәләр. Һәм аларның нинди газаплар чиккәнен, ничек ачлыктан тилмергәннәрен мин әбием авызыннан кичкенәдән үк ишетеп үстем. Әби 3 тапкыр килә бабай янына. Капчык белән ипиләр күтәреп Суслангерга килә. Һәм шушындагы газапны күреп, аларның нинди хәлдә монда яшәүләрен күреп, ул тетрәнеп безгә гомер буе шул турыда сөйләде. Шуңа күрә миңа Суслангер дигән исем таныш. Ә менә Суслангерга килергә җай чыккач, мин шул хәтле дулкынланып килдем. Хәтта йоклый алмадым алдагы көнне. Дулкынландым шундый. Менә монда килгәчтә мине шундый хисләр биләп алды. Менә бу урыннардан минем бабам үткәндер. Менә бу мин баса торган эзләргә бабам да басып үткәндер. Менә бу землянка урыннары, бу землянканың кайсысында минем бабам торды икән дип бик хисләнеп йөрдем. Менә шушындый дулкынланулар, шушындый хисләр алып килде мине бу Суслангер җиренә. Минем алган мәгълүматларым шул булды. Менә Мари Республикасында шундый җир бар. Суслангер дип атала. Анда бик нык интегә халык ачлыктан, ялангачлыктан, аннан соң салкынлыктан, әбиемнең сөйләгәне хәтердә. Менә барып кирдек шушы Суслангер территориясына ди, әби әйтә. Менә агач үсеп утыра ди. Шул агач тулысы белән җирдән алып өстенә кадәр кибәк. Шуннан күз алдына китерегез инде, менә шушы агачны бөтенләй белә кибәк басып алган. Димәк, аларның землянкаларында да булган бит инде бу. Алар ачлыктан, ялангачлыклардан гына түгел, менә шушы бит, кибәк ише хәшәрәтләрдән дә бик каты җафа чиккәннәр. Аннан соң әбием 92 яшендә үлде, 98 елы ул вакытта. Әби үлгәнче шул сүзне әйтте. Нигә ул Суслангер турында бер җирдә дә язмыйлар? Нигә ул турыда бердә сөйләмиләр? Анда бит котышкыч хәлләр булды. Нишләп беркем бер нәрсә әйтми дип бик гаҗәпләнде әби. Әни дә шулай дип уйлыйдыр, нишләп бердәген бу турыда сөйләмиләр икән дип. Күрәсең, менә без хәзер генә аңладык инде, бу ниндидер серле зона булган инде, мондагы хәлләрне бердә сөйләргә ярамаган, әле бит Суслангер турында мәгълүматлар ала башлаганнарына, гомумән кешенең Суслангер дигән исемне ишетә башлавына да әле 3-4 кенә ел. Монда килүчеләрне тәмук көткән, тирә-юньгә даны таралган лагерны үлем лагере дип атап йөрткәннәр. Бирегә озатылган солдаттарга яшәр өчен казармаларны да үзләренә төзергә туры килә. Салкыннар башлангач, җылы киемнәр бирелмәгән. Курсантларның көнлек тормысы көненә 200 грамм ипи булган. Урман уртасында җәйрәп ятучы Көмешкүл лагерчыларның күпме зарын, күз яшын сыйдырган. Мы с вами находимся на озере Серебряное. Сзади меня вы видите. Чем знаменито это озеро? История печальная, связана она с Великой Отечественной войной. В 1941 году осенью, октябрь-ноябрь, здесь
на территории озера Серебряного находился учебный лагерь. Не лагерь военнопленных, все путают, говорят, что лагерь военнопленных, это нет, не лагерь военнопленных, а учебный лагерь. То есть сюда прислали новобранцев. Почему именно сюда? Здесь был учебный полигон, находилось где-то 15 разрушенных землянок, и вот сюда полигон забросили новобранцев для подготовки на войну. Территория не была подготовлена, и новобранцы находились в ужасных условиях. Им пришлось для себя делать и жилье, питание было очень плохое. Территория была составлена больше 8 гектаров. Как мы знаем из писем, здесь находилось до 80 тысяч человек. Находились от 2 недель и более, и отправлялись уже потом на фронт. Но они были изможденные, то есть не то что варварство даже сказать, но просто над людьми издевались. Это мы знаем из писем. Но это много очень в интернете. Если вы поспрашиваете своих дедушек и бабушек, которые если живы, то они вам все это, конечно, расскажут. Как жены ходили сюда к своим мужьям, носили последние крохи, даже своих детей оставляли. Я знаю, даже вот тут были такие рассказы, как оставили грудничков и шли, чтобы своего мужа прокормить. И кормила она грудью, даже вот своим просто молоком. А шли они от поселка где-то 10-12 километров, они шли пешком. Вот. Поселок и учебный лагерь связывала кукушка. Паровоз кукушка, она ходила по узкоколейке. Она почему кукушка называлась? Потому что свисток похож был на звук кукушки, на куку. Она топилась чурками 20 сантиметров всего. Ну и возила она вагон от 2 до 4 вагончиков. Но положение немножко улучшилось, когда во второй половине 43-го года приехал Клим Ворошилов. Тогда, да, немножко уже положение питания улучшилось, так скажем. Зират янында Суслангерда үлеп калучылар истәлегенә Мари иле кешеләре тарафыннан куелган обелиск тора. Шәшәкләрдә салынган чиста. Менә хәтер ташын райондашларыбыз нәкъ лагерьга керү капкасы тирәсенә урнаштырган. Монда инде менә бу обелисклар куелган. Әйтүләре буенча лагерьнең капкасы шу төштә булган. Шушыннан алып кергәннәр солдатларны, шушыннан мәйетләрен алып чыгып киткәннәр. Бу инде шундый изге урын. Монда күп райондашларыбыз җафа чиккәннәр. Мин үзем белгәндә генә дә менә бәләкәй вакытта әти белән йөреп каравыл өенә төшә торган йер, анда ачынып сөйләгәннәрен әлдә колак төбендә ничек Суслангерда ачлыктан, салкыннан, ялангачлыктан яфалаганнары. Узган ел барып кайткач, шушында булган 2 иптәшне күрдем, берсе Шәмәрдәндә, берсе Икшермәдә Камил. Ул бик киләсе иде, сәламәтлеге. Начар килә алмады. Ул аны менә терек кешенең авызыннан ишетү бөтенләй икенче инде. Без сөйләгән бер, аларныкы бөтенләй икенче. Тәннәр шибердәп куя инде менә шул нитеп инде. Бу узган ел мин моны инде күптәннән уйлап йөридем, бер барга дип үтеп тә киткән бар иде. Узган ел эзләп таптым мин бу урынны. И килгәч карап инде анда менә Зәңгәркүл, Көбешкүл янына барабыз. Анда күпме солдат мәйете ята су астында, күпме җафа чиккәннәрен инде ул урыннарны карарбыз. Монда килгәчтән булар юк иде инде. Шушы 2 утырадыр монда обелиск. Аннары уйладым инде, мин әйтәм, тукта, безнең районнарда нишләп күп авылдашлар вакытга куйбыз дип, мин кайтып балалар белән сөйләшеп инде, алар бер тавышсыз риза булып, менә узган ел сентябрь аенда килеп куйдык инде менә шу хәтер ташын. Менә монда Айнур хәзрәттә, нидә менә сөйләшенгән идек, быел хәтер көнендә зур килеп белән дуга укырбыз дип ел алмадык. Менә бу Корбан айында инде менә
тагын уйлашып курбан чалып, шушында вафатлангандар рухына инде шушында курбан ашу уздырырга, менә шунда җыелдык инде. Монда менә үзегез уйлап карагыз, китапларында ничек әйттеләр иде. Монда вафат булган яшәккән ватандашларыбызның инде рухлары шат булсын. Менә безнең буда җыелышып киләләр, дуа булып ирешсен. Инде Ходай Тәгалә сугыш вафатлары күрсәтмәсен безнең балаларыбызга, җылларыбыз тыныч булсын. Шулай бергә матур дип яшәргә, ел сайын килеп инде менә шунда бер дуа кылып китсәк инде, может башкалар да ниләрдә менә безнең шунда вафат булып чиккән якташларыбызның рухлары шат булыр иде. Суслангер лагерында очлыктан, суыктан, төрле чирләрдән меңнәрчә кеше үлә. Ниндидер сәбәпләр аркасында бу лагерда үлүчеләрнең соннары да исәпкә алынмаган. Һәм ни аяныч, аларның күпчелеге хәзергәчә хәбәрсез югалганнар исәбендә. Икенче мәртәбә килдек Суслангер җирлегенә. Нәрсә белән ул безгә данлыклы Суслангер? Монда сугыш вакытында Совет армияга гаскәрләренә солдатлар әзерләү буенча пункт оештырылган була. Кеше фактор аркасында бик төрле генә күп кенә хәрби җитәкчеләрнең үзләренең вазифаларына салкын карау нәтиҗәсендә монда кешеләргә безнең районнан, бөтен республикадан, бөтен Советлар Союзынан җыелган киләчәк солдатларга бик начар яшәү, тору, ашау шартлар тудырыла. Нәтиҗәдә Суслангер безнең халкыбызда бик негатив як белән кирип калган, сугышта вакытында кирип калган факторларның берсе булып тора. Менә без бүген күрдек, моны белән таныштык, ул дөрестән дә күп кенә моментлары дөреслеккә туры килә. Монда әйтәләр 100 меңгә якын кеше шушы лагерь аша узган дип. Әмма ләкин кызганычка каршы аны беркем дә белми. Әйтәләр күп кеше үлгән дип шушы лагерьда. Тагын кабатлап әйтәм, моны беркем дә белми. Бу безнең тарихыбызда Бөек Ватан сугышында ачыкланмаган, эзләнмәгән моментларның берсе. Менә мин бүген шушы чыгыш белән файдаланып, мөрәҗәгать итәрем шушы эш белән шөгыльләнүче органнарга, музейларга, военкоматларга, менә шушы теманы алып, тирәнтен өйрәнеп, бездә ничә кеше Суслангерда булган Саба районында мәсәлән, ничәсе хәлак булганны ачыкласалар, ул безнең җиңүнең 75 еллыгына карата бик зур бүләк булыр иде. Яшьләрне тәрбияләүдә зур гына эшебездә этәргеч булыр иде. Бөек Ватан сугышы елларында Суслангерда газап чиккән бабаларыбыз рухына атап курбан чалдырган. Ушбу экскурсияны оештырган Теләче районы эшмәкәре Рифкат Шафиковка рәхмәтләрен җиткерде якташларыбыз. Моны оештыручыларга мин шиксез рәхмәтле. Әгәр алар моны оештырмаган булсалар, мин монда әлбәттә килеп чыга алмас идем. Мин Рифкат абыйга, үзебезнең Саба районы администрациясына, Теләче районы администрациясына бик зур рәхмәтле. Менә оештырып, шундый зур оешканлык белән безне монда алып килделәр, йөрттеләр, экскурсия ясадылар. Мин елы-елы йөрдем, елы-елы карадым бу урыннарны. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт аларга. Монументны барлыкка китергәнгә, әле без бу җирләрне ишетеп тә белмәйек, сез ишетеп белсәгез, шуңа күрә безгә зур мисал булды бу. Теге елны инде быел барырга кирәк дигән сүзләр ишеттем. Менә без Аллага шөкер килеп чыктык. Рәхмәт шушы инициатива өчен. Шулай ук район башлыкларына зур рәхмәт транспорт белән тәэмин иткән өчен. И, наверное, стоит от имени всей нашей делегации поблагодарить хозяев этого поселения, которые с нами и которые сопровождают нас и в том году, и в этом году, кто проводит экскурсию, рассказывает и всегда открыты для общения от имени республики, от имени Сабинского и Телечинского районов. Благодарим вас за содействие, то, что вы помогаете нам в этом. Мари урманында бер артлы укылган дугалар кайтаваз булып яңгырады. Мөгъҗиза булды мени, дөньялар яктырып киткәндәй тоелды. Агачлар үзара сөйләште. Шыма булып, көзгедә ялтырап яткан көмеш күл өстенә салмак кына яңгыр тамчылары төште. Гүя алар
Бу җирләрдә газап чиккән бабаларыбызның үзләрен киләчәк буыннар онытмаганына сөенеш, шатлык яшьләре иде. Җәйнең яме чәчәк белән, төрле төсләр һәм исемнәр белән бер-берсеннән аерылып торучы бу гүзәллек каршында кемнәр генә битараф калыр икән. Чәчәкләр барыбызны да әсир итә торган яшеллек иленнән. Шушы матурлыкны тагын да популярлаштыру максатыннан Саба районында безнең ишек алдында конкурсы игълан ителде. Анда Саба һәм Шәмәрдән, шулай ук авыл җирлекләреннән үз хуҗалыгында күп фатирларда яшәүчеләр йорт тирәләрендә үстергән чәчәкләре, композицияләре белән катнашала. Ул 15 августтан 29-на кадәр булган вакытны кылачлый. Җиңүчеләр 2 номинациядә иң яхшы шәхси хуҗалык һәм иң яхшы күп фатирлы йорт ишек алды дип билгеләнә. Аларны бүләкләү 30 август көнне булачак. Бүген сезне бәйгедә катнашучыларның кайберләр белән таныштырырбыз. Юлбат авыл җирлегендә яшәүче Хания апа Рәхимуллина чәчәкләр минем иң якын дусларым ди. Ялгызлыгын ул алар белән аралашып җиңә. Өй ишеген ачып чыгуга шушы матурлык белән очраша. Бәрхеткәйләр, петунияләр, лилияләр шау чәчәктә утыралар. Ә розалары эрелеге белән аерылып тора. Чәчәкләрне бик яратам инде мин. Чәчәкләрне өйдә үстереп чыгарам. Әле быелгы петунияләрне обязательно өйдә үстереп чыгарам. Розаларны вообще матур. Әнисә Рәхимуллинаның чәчәкләре капка төбендә үк каршы ала. Шушы матурлык ишек алдына уза һәм баскыч төбенә кадәр озата. Илмә гөлләре шундук күзгә ташлана. Аның флоксларының төсе айруча күзгә ятышлы. Миндә күп еллыклар да бар, бер еллыклар да бар. Үзем яздан, иртә яздан утыртам, сатып талып утыртам. Менә мин флоксларны бик яратам, менә булары күп еллык. Петуниялар менә, гаденциялар бик матур чәчәктә утыра. Күп төрле ул чәчәкләр, аның исемнәрен дә әйтеп бетереп булмый. Менә шул яшьтән чәчәкләрне бик яратам мин үстерергә. Матурлыкны яратам. Чисталык, матурлыкны элек-электән. Укытучы булып эшләүче Альфира Хаҗиеваның ишек алды тәҗрибә бакчасын хәтерләтә. Биолог буларак ул чәчәкләрне бик күп төрдә үстерә. Чәчәкләрне биолог буларак инде, биология укытучысы буларак мин бик яратам. Мин аларның инде орлыкларын көздән хәстәрләп, әзерләп куям. Һәм инде кыш көне инде яңа елдан соң аларның аерым һәрберсенең үзенең срогы белән чәчеп, рассадаларын үстереп инде. Аннан соң иртә майдан инде бер төркемнәрен бакчага кире пешереп утыртып, җәй буе шулар белән инде вакытым үткәрәм. Алар арасында шул хәтле рәхәт, тыныч. Бер кат мәктәп эшләреннән соң арынганнан соң аларның һәрбер чәчәк атканын күзәтү дә инде һәрбер исләре белән танышу тагын үзенә бер җан рәхәте биреп тора. Гөлниса Патыхбатуллина Кашкариларга өстенлек бирсә, Зилә Абдуллина чүлмәктә үсүче петунияләргә мөкиббән. Гөлсинә Габделхаева Анютина Глазки минем өчен иң матурлары ди. Юсуф Алан авылыннан Фидания Каюмова флокслар үстерә. Аның ал кызыл төсләрен үрчетә. Күршесе Шәмгыя Пагыйлманова ишек алдын георгиннар ямли. Чәчәкләре бик ире, төрле төсле, сортлары да төрле. Шәмгыя георгинны үстерү серләре белән дә бүлеште. Күп су сибәргә кирәк инде. Быел яңгырлар булды. Башка елларны ул хәтле атмыйлар ялар чәчәк. Быел яңгырлар булгач, алар бик матур итеп чәчәк аттылар, озак утыралар. Бик күбәйделәр инде алар. Мин чәчәкләрне яратам инде. Менә шул тагын нәрсә әйтергә инде. Менә бәрәңгесен каян алдыгыз? Бәрәңгесен инде кешеләрдән җыйдым инде. Кемдә матур чәчәк күрәм, шунда кешеләрдән сорап алам да инде, утыртам инде, түбән иде саклыйм инде. Шул мин аларны кар бетүгә утыртам инде, апрель ахырларына кар бетә бит инде. Шунда ук суык җиргә тыгып куям, алар утыралар, шулай үстерәм инде. Әмлә ничек саклыйсың бәрәңгесен? Бәрәңгесен капчыкка салам да инде җире белән әзрәк шулай нитәм салам, алар әйбәт сакланалар инде. Түбән иде инде. Кайчан казып аласыз аны менә? Казып алам инде, менә суыклар төшә башлагач инде, самый иң актык аларны алам инде, георгиннарны инде. Сәрира апа Галиева ишек алдындагы Кытай розалары күпләрне сокландыра ди. Ул аларны 4нче елын үстерә. Кытайский роза дип атала. Аны гел тәрбияләп карап торырга кирәк. Ашлама сорый, аннан соң ул теге үзенең ниләр авырулары бар инде. Аларга кибеттән дару алып мин аларны сиптереп торам. Бу чәчәкләр кырган саен аларны кисеп атып, яңалары гел чыгып тора. Аларга гел ашлама сиптерәм инде. Аннан кышка куйганда каплап, юлка белән каплыйбыз инде, кышлыкка инде.
Юлбаттан Рузалия апа Габдрахмановаларның капкасын ачып керүгә уңга карасаң да, сулга карасаң да, чәчәк түтәлләре сине өйгә кадәр озата. Ә менә Сәрия апа Мансурова өй ишегенә кадәр илтүче сукмак буйлап бар тик шүлмәкле петунияләр генә утырткан. Булай үстерү күпкә җайлы. Быелгы җилле салкынлы көннәрдә аларны берке астына ташып саклап калдым ди. Сатыш авылында Мусиннарның ишек алды чын мәгънәсендә чәчәкләр дөньясын хасил итә. Гаилә башлыгы уллары белән бергә Гөлия ханымны менә шундый чәчәк утырту мәйданы төзеп сөендерә. Биредә һәр төргә аерым урын, иркенлек. Янәшәдә ташлардан төзелгән шарлавык бу матурлыкны тулыландыра, тагын да байыта. Бу ханымнар Юлбат һәм Сатыш авыл җирлегендә хыйрысланып чәчәк үстерүчеләрнең кайберләре генә әле. Җәйге матурлык һәр ишек алдын капка төбен кылачлый. 12 сентябрь көнне Башкалабыз Казан шәһәрендә Татар кызы 2019 конкурсының финал туры булачак. Анда милләтебезнең иң мөлаем, сәләтле кызлары көч сынашачак. Безнең районнан Ләйсән Мусина, Айсылу Шафигуллина һәм Энҗе Билалова катнаша. Безнең алдагы сюжет соңгы конкурсант хакында. Энҗе Билалова Кече Шыңар авылының иң сәләтле ягымлы кызы. Татар кызларына гына хас булган барлык сыйфатлар да анда бар диярлек. Бу конкурста катнашырга авыл мәдәният йортының сәнгать җитәкчесе Әлфия Билалова тәкъдим ясаган. Җитәкчем ягыннан этәргеч булды. Менә теге елны Татар кызы бәйгесенең Татарстан турын без финалын барып күргән насыйп булды миңа. Шуннан соң мин үземдә илһамланып кайттым. Һәм җитәкчем Әлфия Каямовнаның бер сүзе җитте, катнашып карамыйбызмы диде дә, мин үземне сынап карага булдым. Кечкенәдән хыялый җыр-моңга гашыйк ул. Татар халкының барлык гореф-гадәтләрен, йолаларын да яхшы белә. Димәк, җиңүгә өмет бар дигән сүз. Конкурсның сайлап алу турында да Энҗе булганлыгы белән башкалардан аерылып торды. Сайлап алу туры безнең үзебезнең районыбызда, Саба районында үтте. Ул үтте март ахырында. Монда жюри членнары итеп Казаннан ук килгән иде Галиәскәр Камал театрының атказанган артисты Илдар Хайруллин, шулай ук Бөтен дөнья татар конгрессының директоры. 9нчы сыйныфны тамамлагач, белем алуын медицина көллиятендә дәвам итә. Ялларга кайтканда ул өйдә төп ярдәмче. Әбисе белән сөйләшеп утырырга да вакыт таба. Әти-әнисенә йорт эшләрендә дә булыша. Энҗе инде ул безнең иң төпчек кызыбыз. Өч кыз арасында өч кыз үстердек. Яшьтән инде бик тырыш, хезмәт сөйчән булып үсте. Без аңа инде бөтен гореф-гадәтләрне аңлаттык. Ул инде аны аңлады барсында. Татар кызын инде булырга тиеш. Менә алда бик зур ярышлар булырга тора, бик зур конкурс. Без аңа инде иҗади уңышлар телибез. Җиңү өмет итмәсәк тә инде барыбер катнашу мәҗбүри. Ышанып калабыз, ул җиңәр дип инде. Гаиләдә 3 кыз, өчесе дә 3 төрле, ләкин ана кеше һәрберсенең холкын яхшы белә. 3 кызның аның исеме дә, өчесе дә 3 төрле. Бер хәрефтән генә дә башланмый. Минем иптәш кызым Энҗи, мин аны шуңа бик якын дустым Энҗи, шуңа күрә миңа Энҗи исеме бирдем. Больницадан ук Энҗи исеме атап кайттым. Төпчек кыз әзрәк иркәрәк тә булгандар инде, апайлары булгач. Но алар өчесе дә бер төсле бик өйдә булышып, мал карарга булышып, бөтен эштә, бөтен хезмәттә булышып, кичкенәдән шулай үстеләр. Татар кызларының күркәм сыйфатларын, тыйнаклык, халкыбызның гореф-гадәтләрен, телен һәм мәдәниятен саклау һәм үстерү сәләтен күрсәтү бәйгенең төп максаты булып тора. Районыбыз кызлары бу юлы да сынатмас дип ышанабыз. Спортчылар өчен һәр ярыш, һәр җиңү һәм җиңелү күп каршылыклар аша ирешелә. Старт белән финиш арасында көчләре белән дә, күңелләре белән дә ниләр кичергәнне алар үзләре генә белә. Менә тоташ каршылыклардан гына торган бәйгедә катнашучыларга үзләрен ничек тотарга? Монысын хәбәрчебез Райля Галявина белә. Ул райондашларыбызның каршылыклар паласасы аша үтү ярышларын күзәтеп кайтты. Ямлы Саба яр буенда кабаттан спорт ярышлары, спортчылар очрашуы. Бүген алар каршында гадәти булмаган шартларда үзара
көч сынашу тора. Исеме дә башкача яңгырый. Каршылыклар полосасы аша үтү. Аланда нәкъ менә шушы төр өчен махсус мәйданчык булдырылган һәм корылмалар җайлашкан. Районыбызның төрле оешмаларында эшләүчеләр һәм җитәкчеләр 30 яшькә кадәрле һәм 45 яшьтән соң төркемнәренә бүленеп, бүген шушы каршылыклар аша үтеп, үзләренең җитезлекләрен сынадылар. Барысы 15 каршылык. Олимп спорт мәктәбе директоры Рифат Хисамов һәр катнашучыны старттан үзе озатып, каршылыклар каршында юнәлеш биреп, финишта каршы алып торды. Шулай итеп, ул ярышның гадел шартларда баруын контрольдә тотты. Димәк, уенчылар хәрәмләшеп бәйгенең бер генә төрендә төшереп кала алмадылар. Трос аша үтеп, тизлек алган спортчылар сетка астыннан да үттеләр. Бормалы бүрәнәләрдән йөгерделәр, агач тауларга менделәр, җирдән тартылу, пресс, турниктан күтәрелү, штанга күтәрү кебек турлар белән очраштылар. Көндә спортзалда чыныккан кеше белән гадәти тормышта яшәүчегә аларды үтү бердәй җиңел булмады әлбәттә. Мәсәлән, аграр көлиятының физкультура укытучысы Айдар Шәмсевалиевның вакыт күрсәткече 48 секунд. Мондый көндәшлектә бу бик яхшы нәтиҗә. Препятствияларны үтүе әйтәсем килә инде бик җиңел түгел, потому что без моны гел йөгереп тормыйбыз. Шушы ярышты елны үткән, мин елны чалмаган идем. Вакыт булмау сәбәпле инде быел төшәргә булдым һәм бик көтеп алдым бу ярышны. Миңа бу ярышта бик ошый, монда бик рәхәт. Препятствия үтүе бик авыр, аның өчен үз өстенә гел эшләргә кирәк инде. Олимп спорт мәктәбе тренеры Азат Вәлиуллинның 15 каршылыкны үткән вакыт күрсәткече 43 секунд. Бу нәтиҗә белән ул беренчелекне алды. Беренче тапкыр катнашам бу ярышларда. Препятствия бик үзенә күренә җиңел, но үтә башлагач сизелә, һәр мышцалар шапша, и ноги, и руки вносились, һәрберсе шапша, монда функционал әзер булырга кирәк. Мы стоим, кемнәр спортзала занимаемся, обычно делаем, кто-то на перекладине, кто-то ноги делает, а монда все общий ширая кирәк, и ноги, и руки, пальцы, кисть работает, ноктан, бик үзенең кеше беләсем кисә үзенең физик мөмкинлекләрен шушы ярышта катнашырга мөмкинчелек бар иде. Азат бүгенге көч сынашуга Казанда үткән шушыңа охшаш ярышта катнашып, чыныгу алып килгән. Казанда арена героевтан ярыш булган, 12 препятствия. Бу безнең первый канал күрсәтән русский ниндзя тапшыруына алган препятствиялар, шулар үткәрә. Отбор өчен на чемпионат мира иде. Без анда предпоследний этапны үтә алмадым, бөтен кулларым заявасты, катты. Аз генә ул яктан тренировкага җитеп этмәдем, менә ул аның үстендә эшлибез. Дальше әзерләнәбез шундый ярышларга. Казанда, Россиядә бик тә алга бара андый ярышлар. Чемпионат мира, Европалар үткәрелеп тора. Көчле затлар каршында хатын-кызларыбызда сер бирмәделәр. Дөрес, аларга каршылыкларны үтәргә секундлар түгел, минут кирәк булды. Карина мәсәлән биеклектән үткәндә күп вакыт югалта. Ул үз яшь категориясендә 2нче урында. Әзерлек кирәк. Үзе авырда түгел, авыр нәрсә юк инде монда. Шул әзгән подготовлен булсаң, шул җитә инде. Алина Мәҗитова 30 яшьләр арасында иң яхшы нәтиҗә белән беренче урынны алды. Мин бу ярышларда беренче тапкыр катнашам үзем. Миңа бу ярышлар бик тә ошады. Чөнки үзеңнең әзерләнсәң инде үзеңнең әзерлек күпмегә әзер икәнеңне беләсең, кешеләреңне белә аласың. Выносливостька, түземлеккә. Чөнки ярышларда йөгерергә дә кирәк, координация да кирәк, күперләрдән чыкканда, һәм шул вакытта көч тә кирәк. Барысы 36 катнашучы каршылыклар полосасы каршында туктап калмыйча финишка килеп җитте. Иң җитезләр әлбәттә пьедесталда урын алды. Ярыш регламенты буенча һәр яшь категориясендә дә 3 җиңүче акчалата премия һәм мактау грамотасы иясе булды. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең адна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Безнең белән бергә калыгыз.